Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Республика кырларында урак дәвам итә. Буа районының Авангард хуҗалыгы республикада беренчеләрдән булып уракны тәмамлады. Йогышлы җир шигенми республикада ковидтан прививка ясату ничек бара? Кешеләр сәламәтлегенә игътибар, диспансерлаштыру куркыныч авыруларны вакытында ачыкларга мөмкинлек бирә. Татарстан вице-премьеры авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров Буа районында игеннәрне урып җыюның барышын, терлекчелектәге эшләрнең торышын, авылга ярдәм итү программаларының ничек гамәлгә ашырылуын бәяләде. Башта ул берничә крестьян фермер хуҗалыгында булды. Терлекләргә кышка азык әзерләү белән кызыксынды, ашлык саклау складларын Шәйхәттаров хуҗалыгында балаларны тукландыру өчен кулланыла торган мал ите җитештерүне карады. Авангард хуҗалыгында министрга яңа төзелә сөтчелек комплексын күрсәттеләр. Районда бөртекле һәм кузаклы культуралар барлык мәйданның 80%-тан артыгында җыеп алынган. Хәзер уҗымнарны чәчүгә әзерлек бара. Республика кырларында урак дәвам итә. 77% мәйданда бөртек җыеп алынган. Буа районының Авангард хуҗалыгында республикада беренчеләрдән булып уракны тәмамладылар. Коры һава шартларында планлаштырылган кадәр уңыш җыеп алмасалар да, игенчеләр үз эшләрен зур җаваплылык белән башкарып чыкты. Хәзер төп игътибар көзге чәчүне уңышлы үткәрү, башка культураларны югалтуларсыз җыеп алу. Авангард хуҗалыгының исеме җисеменә бик тә туры килә. Ул һәр чак алдынгылар рәтендә. Язын чәчүне иң беренче булып тәмамлаганнар иде. Матур итеп сабан туен уздырдылар. 17 мең гектарда уракны да беренче булып төгәлләделәр. Ел бик авыр килде. 16 апрельдән бирле яңгырлар яумады. Уңыш узган елга караганда 2 тапкырга кимрәк булса да, бодайның сыйфаты бик яхшы. Безнең барысы 6500 гектар мәйданда азимы культуралар, алардан 20-22 центнер чыкты, бурчак культурасы 16, ярой пшеницадан 20 центнер чыкты, яшменнән 26 центнер күләмендә уртача уңыш чыкты. Шунда әйтергә кирәк, быел менә безнең һава шартлары уңайсыз булуга карамастан, без удобрениялар белән бик вакытында эшләдек дип әйтергә кирәк. Һәм листопад күренке эшләрен вакытында башкарып чыктык. Сәгать механизмы кебек төгәл эшләделәр. Техниканы вакытында әзерләделәр. Басуларда 32 экипаж эшләде. Шуларның 8-е гаилә экипажлары. Дмитрий Сидоров көнгә 15 бункер бертек суктырып алган. Дмитрий Сидоровның әтисе, абыйсы да комбайнчы булып эшләгән. Хәзер үзенең улы да ярдәмчесе буларак уракта катнашкан. Работается очень интересно. Все-таки как помощь отцу. Не скучно, весело, многие помогают. От начала до конца, с первых дней уборки до последнего дня ждет. Интересно все-таки мальчишкой. Все мы такие были. Тоже так же начинали с 11-12 лет помощником комбайнера отца уже. Рәдис Тәхфатулов берничә ел инде урып җыюда хатыны белән бергә эшли. Быел башаклар аз булуга карамастан уракны сыйфатлы һәм югалтуларсыз башкарып чыктылар. Эшлибез инде икенче сезонда уже хатын белән эшлибез. Шул былтыргы саналыбызча үзебезнең гаиләгә кергән акча 500 меңгә хәтле акча кердек. Үзебезнең семьяга гына инде, үзебезгә генә. Гадәттәгечә, иң яхшы механизаторлар күп ашы суктырган өчен акчалата премияны кырда угала. Рәхмәт. Бөртекләрдән тыш кукуруз, соя, борчак һәм шикәр чигәдерендә җыеп аласы бар. Көзге чәчү кампаниясенә барысы да әзер. Киләсе ел уңышына 1 гектарга 130 килограмм тәэсир итүче матдә тупланган. Белгечләр фикеренчә, бу киләчәктә мул уңыш үстерүнең нигезе булып тора. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Азнакай районында тиздән яңа мегаферма ачыла. Азнакай агрофирмасында заманча комплексны 1 елдан да кимрәк вакыт эчендә салганнар. Терлекчелек комплексының беренче чираты 1000 малга исәпләнгән. Икенче партиясендә дә шул кадәр мөгезле ритерлекне асрарга җыеналар. Зур суыткычлар урнаштырылган, карусель тибындагы заманча сау комплексы киләнгән. Сау һәм малларны карау процессы автоматлаштырылган. Биредә соңгы эшләрне үтиләр. Федераль программа буенча мегаферма янында сусыл азык үстерү өчен 400 гектар сугарулы җир бүлеп бирү планлаштырыла. 1000 гектардан артык мәйданда арпа, көзге арыш, көзге бодай
сенажға салдық. Ушы құрылық нәтижесінде малларға ашатырға енді. Біздің чөнки 30 меңнен артық магазинлар әтерлік. Шуның ішінде енді 6 мың ярымнан артық аны біздің частный подворьеларда, пахаларда деп айтабыз енді. Бұлардың барысында ашатырға керек. Шуның ішінде сенажға салуын планлаштырдық. Бұнда енді Союз Агро 2000 гектарға яқын мәйданда барыш белән арпаны салды. Сенажға бүгінгі күндә бір баш тірлікке енді 12-14 телесі сетнер азық әзірленген. Біз енді планда енді 21-25 сетнерні тутыраға силос белән, кукурузлар белән. Һәм енді бүгінгі күндә шет регионнардан актив рәвештә біз пішен кайтарабыз халыкка. Мошенниклар тик ятмый, алдалауның яңа ысулларын эзләп таба. Әйтик, Түбән Камада мошенниклар үзләрен Роспотребнадзор хезмәткәрләре итеп танытып, сыр ясаучы предприятие хуҗасын куркыталар. Тикшерү белән киләчәкләрен әйтәләр, соңрак ришват сорыйлар. Теманың дәвамы киләсе сюжетта. Сыр ясаучыларның гадәти эш көне. Предприятие җитәкчесе Шулпан Миңнебаевага шалтыратып, үзләрен Роспотребнадзор оешмасы хезмәткәрләре итеп белдерәләр. Тиздән зур тикшерү белән килүләрен әйтәләр. Хуҗа моны гадәти хәл буларак кабул итә. Тик шалтыратучы тикшерү урынына зур күләмдә акча сорый башлагач, бөтенләй сагаеп кала. Через час мы, говорит, у вас будем. Вы, говорит, подготовьте. Бер сәгатьтән соң без киләбез. Сезгә шундый мөмкинлек бар. Сез безне елмаеп каршы алсагыз, бернинди беркетмә төземибез. Безгә пакетлар бүләк итсәгез, шулай итеп эшне туктатабыз диделәр. Шул ук вакытта пакетлар әзер инде. Аларны Роспотребнадзор хезмәткәрләре кушуы буенча шит фирма әзерләгән. Шулпан Миңнебаевага аларны 42 мең сумга сатып алырга һәм тикшерү белән килгән кешеләргә тапшырырга гына кирәк була. Меня все знают. Миндә хисләр ташып торды. Бераздан берәү дә мине шулай тикшерергә хокуклы түгеллеген аңлый башладым. 3 ел шәхси эшмәкәрне тикшермиләр бит. Роспотребнадзорда мине барысы да белә, исемем белән мөрәҗәгать итәләр. Ә бу кешеләр минем исемле бөтенләй белмиләр. Эшмәкәр берничә тапкыр мошенникларга үзе шалтыраткан. Барлык кагыйдәләр буенча тикшерү үткәрүләрен, документларны тапшыруларын сораган. Шуннан соң җинаятьчеләр аның шалтыратуларына җавап бирми башлый. Тикшерү уздыру турында хуҗалык итүче субъект Россия Федерациясенең Генераль прокуратурасы сайтында контрольны күзәтчелек чараларының бердәм реестрында белешмәләрне мөстәкыйль рәвештә ачыкларга мөмкин. Реестрда белешмәләр тикшерү башланганчы барлыкка килә. Белешмәләр кертелгәнче субъектка карата тикшерү мөмкин түгел. Әнә шулай, мошенниклар тик ятмый, аларның мәкерле тузагына эләкмәс өчен уяу, игътибарлы һәм сизгер булырга кирәк. Шикле шалтыратулар булса, кичекмәстән тикшерүче оешмага яки хукук саклау органнарына мөрәҗәгать итү хәлгә тиз арада дөрестлек кертергә булышыр иде. Ләлә Зайнуллина, Рената Мәрданова, Булат Абдульманов, Татарстан яңалыклары. Бүгінгі күндә Татарстанда COVID-19 белән авыручылар саны элеккеге кебек көн сайын артып тормый. Әмма куркыныч авыру шигенергә дә җыенмый. Аны бары тик күмәк вакцинацияна җиңәргә мөмкин. Коронавируска каршы вакцина бушлай һәм ирекле рәвештә үткәрелә. Статистик мәгълүматлар буенча республикада COVID-19 инфекциясеннән 637 үлем очрагы теркәлгән. Шуңа да белгечләр вакцина ясатуны кирәк дип саный. Вакцинация кирәк әйбер. Аны теге прививочный кампанияга кертергә кирәк, календарьга кертергә кирәк. Хәзер эпидемиологическая ситуация. Пандемия диләр. Пандемия булмаса иде. Ул мәсьәлә чыкмаста иде. Мөмкинлек бар, хәзер бөтен поликлиникаларда ясыйлар, инде метро янында ясыйлар. Ну, нәрсәдән кирәк? Уйлап торырга кирәкми. Максат куерга прививка кирәк. Табасың, ясыйсың. Россия Федерациясе фән һәм югары белем министрлыгы югары уку йортларына коронавирус инфекциясына каршы прививка ясатмаган студентларны дистанцион уку форматына күчерергә тәкъдим итте. Вакцина ясаткан яки соңгы 6 ай эчендә коронавирус инфекциясын кичергән студентларга югары уку йортларында көндез белем алу мөмкинлеге шикләнми. Онлайн укуга күчерү турындагы карар Россиянең һәр конкрет төбәгендәге эпидемиологик вазгыятьне исәпкә алып, индивидуаль тәртиптә кабул ителергә тиеш. Роспотребнадзор җитәкчесе Анна Попова балих булган барлык студентларга яңа уку елы башланганчы прививка ясатырга киңәш итте.
Быйыл Татарстанда диспансерлаштыру барышында 300-ден артык яман шиш ауруын ашықлағаннар. Ауруларға вақытында медицина ярдәме күрсәтелгән. Республика клиник хастаханасы табиблары уникаль операция ясаган. Нейрохирургларның осталыгы һәм заманча технологиялар ярдәмендә бер ауруның арка миендәге шишне алганнар. Тулырак киләсе репортажда. 30 яшка кадәр Нинаның сәламәтлеге белән проблемалары булмаган, дөресрәге аңа шулай тоелган. Арка турысындагы чатнап авыртуга да игътибар итмәгән, аяклары йөри алмас хәлгә килгән. Пошла с ребенком гулять и поняла, что как-то не могу разогнаться. Бала белән урамга чыккач кинәт аякларым атлаудан туктады. Аякларымны мамык шикелле итеп тойдым. Икенче көнне эшкә җәяүләп киттем. Көч хәл белән барып җиттем. Аякларыма баса алмас хәлдә идем. Компьютер томографиясы, аннары магнит резонанс томографиясы, невролог һәм нейрохирург караулары. Арка мие шише диагнозын куеп, ашыгыч операция ясарга килешәләр. Шишнең 7 сантиметрлы булуы аның тумыштан килгәненә ишарәли. Операция 6 сәгать дәвам итә. Икенче көнне үк Нина аякка баса. Ә бер атнадан соң хастаханәдән чыгаралар. Если бы операцию не делали, Әгәр операция ясамасалар, паралич сугу куркынычы булган, үземне яхшы хис итәм. Тик операция һәр вакыт уңышлы булмаска мөмкин. Авыру соңарса, гомерлек инвалид булып калу куркынычы бар. Это коварная опухоль спинного. Арка һәм баш мие шишләре бик куркынычлы. Авыру билгеләре шиш зурайгач кына үзләрен сиздерә, башлангыч этапта беленми. Шуңа күрә диспансерлаштыруны һәр кемгә дә үз вакытында узара киңәш итәбез. Невропатологлар авыруны тикшереп вакытында ачыклый. Гомумән диспансерлаштыру барышында күп кенә авырулар башлангыч стадияда ачыклана. Еш кына чирләр йөрәк кан әйләнеше системасы белән бәйле. Каты авыру иянәге белән ашыгыч ярдәм чакыртканчы диспансерлаштыруны вакытында узарга кирәк. Нәкъ менә ул авыруларны башлангыч этапта ачыкларга булыша. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. ВИЧ ауруына тест. Быйылғы экспедиция Татарстанға да келіп жетті. Табиблар төркеме жай башында оғынды тест үткәрү үшін Россияның 50 төбәгенә шығып кеткен иде. Аларның мақсаты ВИЧ ауруы йогышлы проблемалар белән таныштыру, профилактик чаралар, теләгән һәр кемгә түләүсез тест үткәрү. Анализны 5000-нән артык кеше тапшырган. Табиблар Түбән Кама һәм Чаллыда булды. Бригада бүген Казанга да килә. Тест уздырырга теләүчеләрне Бауман урамында сәгать 12-дән кичке 8-гә кадәр көтәләр. Киләчәккә бер адым. Казан ишек алдында электромобильләр өчен беренче заправка станциясе барлыкка килә. Ул безнең ишек алды программасы буенча капиталь ремонт барышында куела. Бүгенге көндә шәһәрдә 20дән артык заправка бар. Әмма аларның барысы да җәмәгать урыннарында. Экспертлар 2025 елга электромобильләр берничә тапкыр күбрәк булыр дип фаразлый. Әлегә Волгоград урамы 2нче йорт адресы буенча урнашкан ишек алдында бер машина урыны гына бар. Киләчәктә аларны шәһәрнең төрле районнарында урнаштыру планлаштырыла. Галиәскәр Камал театры яңа 116-нчы сезонга планнар кора. Шул уңайдан җитәкчеләр, артистлар, хезмәткәрләр һәм журналистлар катнашында очрашу узды. Камаллылар тамашачыларны төрле жанрдагы яңа премьералар белән каршы ала. Очрашу барышында театр хезмәткәрләре Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының рәхмәт хатлары һәм мактау грамоталары белән бүләкләнде. Коллектив яңа артистлар белән байды дип искәртте театрның баш режиссеры Фәрит Бекшәнтәев. Камал труппасына Казан дәүләт мәдәният университетының актерлык бүлеген тәмамлаучы студентлар алынган. Планнар шактый ике спектакльгә репетициялар инде башланды. Ул сәфәр Альберт Шакировның һәм Әмирхан Еникинең повесте, Рәшә повесте буенча Айдар Забаров эшне башлады. Шуннан соң безнең планнарда мөхаҗирләр Махмуд Галәвенең ул инде күптәнге безнең планда тора. Һаман кул җитми. Кешесендә тап булмыйдыр, менә ниһаять бер кешене таптык, ул алынды. Ул бәлки менә башта либретто туарга тиеш. Минем менә уемча, минем фикеремчә, ул нинди дә булса музыкаль спектакль булырга тиеш. Бүген башкалабызның Горький паркында урам театры тамашасы була. Куелыш төрле агачларга багышланган. Тамаша Идел буе халыкларының гореф-гадәтләренә, әкиятләренә нигезләнгән. Удмурт, Чуаш, Мордва, Мари халыклары әкиятләрен берләштерә. Тамашаның режиссеры Бурятиядән Сөйҗин Жамбалов. Бу Казанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган йөзләгән чараның берсе. Спектакль кичке 7нче яртыда башлана. Артистлар тагын 12 һәм 13 августта чыгыш ясый.
14 августта физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Казанда шаралар Урам Экстрим паркында, су спорт төрләре үзәгендә һәм Горький паркында оештырыла. Төрле программа тәкъдим ителә. Урам паркында күп кеше катнашында күнегүләр үткәрү, спорт төрләре буенча күрсәтмә чыгышлар уздыру күздә тотыла. Шул ук көнне җилкәнле спорт буенча Казан чемпионаты узарга тиеш. Пляж спорт төрләре мәйданчыгында волейбол, гандбол һәм регби буенча ярышлар оештырыла. Бәйрәмнең төп кунаклары атаклы спортчылар, Уникс, Казаночка, Зенит, Динамо волейбол клублар уенчылары, регби осталары булачак. Һәркем үзен спорт ярышларында сынап карыяла. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Казан беренче тапкыр бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләре спорт уеннарын кабул итәргә әзерләнә. Уеннар 4-11 сентябрьдә республика башкаласында узарга тиеш. Ярышларга әзерлекнең ничек баруы турында хөкүмәт йортында Татарстанның спорт министры Владимир Леонов сөйләде. Уеннар шәһәрнең 11 спорт объектында үткәрелә. Шулай ук ярышларның рәсми сайтында ярышларның трансляцияләүне дә оештыралар. Ярышларны урыннарда карау мөмкинлеге була. 12 августтан трибуналары булган объектларда билетлар сатыла башлый. Бу турнирда 16 спорт түрі буенча барлыгы 184 комплект медаль бирелә. Все объекты включены в реестр, всероссийский реестр. Ярышларда Россияны да кертеп 10 ил вәкиле катнаша. 16 спорт төре буенча 1500 спортчының катнашуы көтелә. Токиода яңарак кына җәйге олимпиада тәмамлану сәбәпле без катнашучыларның яшен 23 кадәр чикләүләрне керттек. Безгә яшүсмерләр килә. Деревня Универсиады. Җәй айларында Республика милли китапханәсе үз эшен тагын да җанландырды. Китапханә яңа бинага күчкәч, китап сөючеләр белән элемтәләрне ныгыту өчен яңа мөмкинлекләр ачылды. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында милли китапханәнең фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Хадыев эшчәнлекнең төп юнәлешләре, китапханә тормышындагы яңалыклар, китап укучыларны җәлеп итүнең заманча формалары белән таныштырды. Милли тарихи китапларны, сирәк очрый торган басмаларны саклап калу буенча күрелә торган чараларга тукталды. Студия кунагына без дә берничә сорау бирдек. Хәерле иртә, Ирек әфәнде. Хәерле иртә. Интернет чорында китап укучылар кимемәдеме? Статистика мәгълүматлары бармы? Татарстан Республикасының милли китапханәсе ул безнең республикада бүгенге көндә эшләп килә торган 1000 ярымнан артык китапханә өчен методик үзәк булып санала. Шуңа күрә без республикада булган барлык китапханәләрнең дә менә шушы Мәдәният министрлыгы буйсынуында булган барлык китапханәләрнең район, авыл китапханәләренең, шәһәр китапханәләренең эшчәнлеген күзәтеп барабыз. Аларны өйрәнәбез, анализлыйбыз. Бүгенге көндә ышанып, раслап әйтергә мөмкин. Китап укучыларның саны соңгы бер 20-30 елда кимесә дә, бүгенге көндә китап укучылар бар, күп һәм аларның китап укуның сыйфаты да елдан-ел арта бара дип әйтәсем килә. Ләкин яшьләрне, яшь буынны, балаларны китап уку культурасына өйрәтү ихтияҗы барлыгында монда әйтеп үтәргә кирәк дип саныйм. Аудио китаплар чыгару модага кирип бара, бу эштә катнашасызмы? Безнең китапханәдә әле мондый эш аудио китапларны яздыру эше алып барылмый. Моның белән нигездә күбрәк аерым студияләр, нәшриятлар шөгыльләнә. Инде алар әзерләп чыгарган продукцияны без үзебезнең китапханә фондларына алдырабыз һәм укучылар хөкеменә укучыларның ихтияҗларын исәпкә алып тәкъдим итәбез, популярлаштырабыз. Киләчәктә безнең китапханәдә хәзер яңа бинада тавыш яздыру студиясе дә бар. Ниндидер бик зур ихтияж булган әсәрләрне һәм китапларны алга таба үзебезнең китапханә студиясендә дә яздыру мөмкинлеге булыр, ачылыр һәм бу эш җайга салыныр дип өметләнәм. Ирек әфәнде, җәйге чорда китапханә эшчәнлегендә нинди яңалыклар булды? Хәзер яңартылган бинада мөмкинлекләр бик күп, яңа мөмкинлекләр дә ачылды. Халыкны күбрәк үзебезгә җәлеп итәр өчен һәр төрле традицион булмаган, яңа төрле чараларда үткәрелә бәйрәмнәр, кичәләр, лекцияләр, очрашулар. Хәзер китапханәдә сабыйлар белән, балалар белән, яшүсмерләр белән эшләү мөмкинлекләре бар. Хәзер без үзебезнең китапханәбезгә һич курыкмыйча урыннар, күргәзмә заллары булу сәбәпле
сәбәпле башка төрле иҗат әһелләрендә чакыра алабыз. Махсус айрым залыбыз да бар. Анда да менә күп санлы кешене дөрес соңгы вакытта менә бу пандемия сәбәпле бик күп кеше җыя алмасак та айрым аудиторияләргә күпмедер сандагы халыкны җыеп менә шушындый чараларны үткәрә алабыз. Бик матур ачык террасыбыз бар. Анда һәр төрле чаралар үткәрелә. Ягъни халкыбызны китап укуга җәлеп итү эше алып барыла һәм яңа бина ачылу сәбәбе белән дәдер, шушы эшчәнлекнең активлашуы белән дәдер, безнең бинабызга көн сайын 1500-нан алып 2000-гә кадәр, хәтта 2000-нән дә артык кеше килә һәм без бу укучылар санының артуына бик сөенәбез һәм аларга китап бирү күләме дә шактый нык артты. Хәзер безнең китапханәдән өйгә китап алып уку мөмкинлеге дә бар. Китап укучылар конференцияләр үткәрәсезме, тематик күргәзмәләр оештырасызмы? Китап укучылар конференциясе дигәннән соңгы вакытларда шушы китап авторлары, әсәр авторларының үзләре белән очрашу, алар белән җанлы аралашу, әңгәмә алымнарына өстенлек күбрәк бирелә һәм нәкъ менә китап укучыларда, китап сөючеләрдә шушы алымны үз итәләр. Награк үзитәләр. Шуңа күрә менә мондай очрашулар күп санлы тамашачылар катнашында уза. Монда кызыксыну да зуррак була һәм автор белән турыдан-туры аралашу аңа тамашачының үз тәэсирен әйтүе, шулай ук авторның да аңа карата тиешенчә күңелендә булганын ачып җавап бирүе, ул шактый ук отышлы алым. Күргәзмә залларыбыз, хәзер күргәзмәләр оештыручы мөмкинлекләребез шактый зурайды, үсте. Biz инде ниндидер кичкенә берничә киштәдән тора торган китап күргәзмәләре оештыру белән бер рәттән хәзер зур китапка багышланган, китап белеменә багышланган зур күргәзмәләрдә, китап тарихына багышланган зур күргәзмәләрдә оештыру мөмкинлегенә ия булдык. Нәкъ менә шундый күргәзмәләрнең берсе Татар китабының глобаль дөньясы дигән күргәзмә. Бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең яңартылган бинасында Пушкин урамы 86-нчы йортта эшли һәм аңа килүчеләрнең саны да көннән-көн арта бара. Чит төбәкләрдә яшәүче татарлар белән элемтәләрегез нинди? Бу юнәлештә безнең берничә төрле эшчәнлек алып барыла. Аның берсе шушы чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә хезмәт күрсәтә торган китапханәләрнең фондларын баетырга ярдәм итү. Без республикабызда чыккан татар телендәге һәм халкыбызга, республикагызга багышлап рус телендә чыккан китапларны шушы Россия төбәкләрендәге, хәтта якын, ерак чит илләрдәге китапханәләргә дә әледән-әле җибәреп торабыз. Икенчесе нәкъ менә сорауда әйтелгән онлайн тәртиптә әдипләр белән очрашуларны да оештырабыз. Мәсәлән, безнең Нижневартовский шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез белән Татарстанда яшәүче бик күп олы һәм популяр әдипләребезне, язучыларыбызны очраштырдык. Онлайн видео күпер аша дип әйтегендә һәм шактый күп милләттәшләребез аларның иҗаты белән үзләре белән аралашып, иҗаты белән турыдан-туры танышты һәм аларның әсәрләренә, аларның иҗатларына шактый күп милләттәшләребезне якынайтуга ирештек. Алга таба да мондый эшләр әлбәттә дәвам ителәчәк. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Милли китапханәсенең фәнни һәм методик эшләр буенча директор урынбасары Ирек Хадыев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.